Игелекле һәм бәхетле кешеләргә олы юбилейлар каршы алу шатлыгы таты диләр. Менә бүгенге юбилярыбыз да шундыйлар рәтеннән. 4 сентябрь көнне үзенең олы юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Якуб Хасан улы Бигбаев каршылый. Бүген тантаналы бәйрәме уңаеннан бар якыннары бергә җыелып, аңа дип эчтәлекле видео котлау юлларга булганнар. Беренчеләрдән булып аның сөекле җан юлдашы, кадерле тормыш иптәше Вәсилә Сулеймановна язган. Газиз кешем 1933 елның 4 сентябрендә Павловка районы Татаршмалак авылында әтисе Хасан Шәйхетдин улы, әнисе Халифә Усман кызының 8 балалары арасында якты дөньяга аваз сала. Аңлавыгыз буенча, әлеге елларда туган балалар бик иртә авырлык, сугыш, югалту, хезмәт, җимереклек, ачылык һәм авырлык дигән нәрсәләрне тирәндән күреп һәм белеп үсәләр. Бары 8 яшендә генә булган чакта мәрхүмә әнисе белән инде җиң сызганып колхозда эшли башлый. Әле үзе дә бала гына булуга карамастан авыр эштә, ат өстендә эшләгән. Сенаж киптергән, көлтәләр кискән, җирдә бер тик калдырмыйча башаклар җыеп бәйләгән. Ни кадәр генә авыр булса да, алар бу чакларны авылдашлар белән бергә сабырлык күрсәтеп узганнар. Авыр еллар булуга карамастан, ул тракторист-механик һөнәрендә үзләштерә. Колхоз юлламасы буенча Пермь өлкәсендә урман ягуда тракторист-комбайнер буларак хезмәтен дәвам итә. Кама буе урманнарын елганың тигез агуын булдыру өчен ул чак кул белән йыкканнар. Өстәвенә, авылдашлары белән бергә Куйбышев гидроэлектростанциясе урман ягуында да катнашалар. Яз башы җитүгә ул кабат Беларуска утырып чәчүдә катнаша башлый. 1965 елны аны Алга юл колхозының кырчылык бригадасы бригадиры итеп билгелиләр. Әлеге эш күп җаваплылык таләп итсә дә, сөекле намуслы килеш барлык оештыру мәсьәләләрен хәл итә ала. Колхоз малларын азык белән тәэмин итә, эшчеләрне бүлеп эшкә билгели. Истә, җирле радио күп очракта эштән чыга иде. Бу вакыт кадерлем җәяүле һәр йортка йөреп эшләү нарядын бирде. Бер кайчан да аны авылдашлары тыңламый калмадылар. Мәктәп төзелгәндә дә аның эшчеләре беренчеләр рәтендә булдылар. Үзенең эшләү дәверендә ул 10 тапкыр авыл советы рәисе алмашуга тап булды. Әмма кем генә бу урынга килмәсен, ул барысы белән дә уртак тел табып эшли алды. Менә истәлекле вакыйга булып, Абуталипов Киям Сафиулла улы белән эшләгән дәвердә Алга юл колхозы югары культуралы игенчелек колхозы буларак бәяләнде. Күпчелек колхозда эшләүчеләр дә югары дәрәҗәле почет грамоталарына һәм башка бүләкләргә ия булдылар. Авыр булуга карамастан, кадерлем кулын төшермәде. Киресенчә, һәрбер авырлык аңа тагы да алга ашыгырга ярдәм итте. Шулай менә Искра газетасын кулга алган чакта, сөеклем эшләгән колхозның барлык юнәлештә дә өлгереп, тутырган планнары турында язылган мәкаләләрне ул чак укуы да аңа эшләргә дәрт бирде. Күп сулар акты инде ул чактан. Колхоз да күптән таралды. Тик кадерлем бу вакытларны әле дә олы горурлык нык сагыну белән искә ала. Шәхси тормышыбызга килгәндә, без инде 65 ел бергә яшәп киләбез. Ул үзе бер тарихтыр минемчә. Гомере буе мин ышанычлы кеше артында булдым. 90 яшым тулган көннәрдә кадерлем кабул итсен бездән мактау һәм хөрмәт сүзләрен. Чынлыкта син аларга лаексың. Иңне иңгә куеп, тормыш сукмакларын кичкәндә, дөньяга тудырган 5 балабызга мехрибанлы, шәфкатьле әти булдың. Юл күрсәттең, юнәлеш бирдең. Үз үрнәгеңдә аларны олы җанлы булырга, кешеләргә бер вакытта да үпкәләмәскә, өлкәннәрне ылларга, якыннарын санларга өйрәттең. Тормыш иптәше буларак һәр вакыт ярдәмгә килдең. Караңгы чырай күрсәтмәдең, итагатьле, шәфкатьле булдың. Хак Тәгалә күпме генә язган гомерне дә алда да парлы канат кагып, тулы иман, аек акыл белән бергәләп узыйк. Рәхмәт сиңа мәгънәле тормышым өчен. Мәңге яшә шулай, сагышларны белмә. Сәламәтлек телим, иңелек. Рәхмәт сиңа барысы өчен. Ярый әле бу дөньяга тугансың. Яшәү көче биреп һәрберебезгә тормыш маягыбыз булгансың. 90 яшем җитте диеп моңсуланма. Дәрт дәрманың булсын яшәргә. Саулык, бәхет, бала аныклар шатлыгы телим безгә.
алдагы көннәргә. Хөрмәтле Якуб Хасанович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Тормыш иптәшегез тарафыннан сайланган матур җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомернең барма юллары, суллары даяга икән, аксаксын туктамасын, яшәргә язган икән. Эх, бу гомер дигәннәр, арбасы да шанасы, ныграк итеп тотынасы. Şabası da şabası, bu ömür diyenler, orbası da şanası, nırak itip tınası, şabası da şabası. Şaba dol baratay, aşkına ol koyadır. Yügeningni kız yüregim, kız olama bol sabır. Bu ömür diyenler, orması da şanası, nıgrak itip tınası. Şabası da şabası, bu ömür diyenler, orbası da şanası, mıhrak itip tınası, şabası da şabası. Yolu uzun bulsun, yazsın alle şabarığa, irenilgen indi hazır, var bulsa da şabarığa. Bu ömür diyenler, orbası da şanası, namrak itip tınası. Şabası da şabası, bu ömür diyenler, orbası da şanası, nıgrak itip tınası, şabası da şabası. Bu ömür diyenler, orbası da şanası, şabası da şabası, nıgrak itip tınası, şabası da şabası. Якуб Хасан Битбаев хөрмәтенә чираттагы котлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы аны бала оныклары һәм оныкчалары Гөлфия, Гөлсинә, Хания, Султан һәм Сәид, оныклары Наил, Расул, Эльвира, Рөстәм, Илдар, Рамил, Диана, Дилия, Диляра һәм Ләйлә, 9 оныкчасы барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Бердән-беребез, күпне кичергән йөрәгең, армый хезмәт куйган тырыш, уңган кулларың бүген дә яшь егетләрнекедәй дәрманлы. Син җаның, тәнең белән эшкә бирелгән кеше. Хезмәтеңне яратып, җиренә җиткереп, намус белән башкардың. Төпле, ныклы кыйблалы, кешелекле, гаять ярдәмчел булганың өчен бар да хөрмәт итә әткәй үзеңне. Гаиләдә ышанычлы ир, ныклы таяныч, үрнәк әти, өзелеп яратучы дәү әти һәм шәфкатьле туган да син.
Кайчан кайтсак та йорт җиребез нурлы, кишен тәрәзләрдә ут балкый. Синең бер акыллы сүзеңне, киңәшеңне ишетергә 1000 чакрымнар узарлык сабырлыгыбыз бар. Бездәге бу сыйфатларда әни белән синең тәрбия җимеше. Безнең шатлык борчуларыбызны үз йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш итеп, ярдәм итеп торганың өчен 1000 рәхмәтләр сиңа, кадерлебез. Янәшә бездә синдәй әти булу белән без шиксез бәхетле. Газизыбыз, сиңа киләчәктә дә егетләр җитезлеге, ир-атлар сабырлыгы телибез. Синең безгә әйткән һәрбер сүзең дуга булып, һәр кылган гамәлең савап булып ирешеп барадыр. Чөнки синең бала җанлы, сабыр, мәрхәмәтле йөрәгең генә безне барыбызны да сөяргә, безнең шатлыкларга куанырга сәләтле. Синең назың, күңел җылың алдында көчле җил яңгырлар да, тормыш гарасатлары да көчсез. Син безне җылытучы иң якты, иң сөйкемле кояшыбыз, киңәшчебез. Киләчәктә дә сау-сәламәт булып, әниебез, әбиебез белән шатлыкта, бәхеттә генә гомер кичерергә насыйп булсын. Бабабыз, 100гә җиткәндә дә дәртле булсын йөрәк тибешең. Матурлардан матуррак булсын гомереңнең калган өлеше. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен 90 яшың, ыллы бәйрәмең. Сиңа бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Яшә әле, картаюны белмә, шат күңелле булып гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, кояш бирсен наз һәм яктылык. Балаларың, оныкларың сиңа китерсеннәр иде гел шатлык. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Якуб Хасанович, олы юбилеегыз күпләрне сокландырырлык. Бала оныклар бәхете тату алда да насыйп булсын. Әлеге матур җыр тыңларга чакырып калабыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә. Күңелләре без сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын.
күршергә насыйп булсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын. Гомер дигән матур әйбер бик кыска да, шул ук вакытта бик кадерле дә икән. Ул үзенең шатлыклы мизгелләре белән дә, олы югалтулары белән дә бергә үрелеп бара. Менә инде без дә 8 бер туган арасыннан исән килеш бары 2 калдык, дип башлаган үз котлау сәламен кардәшегез Нурия Хасановна гаиләсе белән. Әти белән әнинең без 8 шатлыгы да, 8 кайгысы да булып тигез үсеп җиттек. Уллары Мөнир, Ибраһим, Равил, Шамил һәм Якуб, кызлары Рауза, Гөлзәйнәп һәм Нурия, аларның карамагында бер-бер артлы үсеп, үз тормышыбыз, үз язмышыбыз белән гомер сөрдек. Күпләргә кадерле абыебыз шушындый бәхет татымый. Без сыкланып та, горурланып та сиңа карыйбыз. Төп эшең, күңелеңә ятканы менә шул инде җирдә эшләү булды синең. Яңадан яшәргә туры килсә дә, башка тормышны сайламас идең, без беләбез. Авылыңны, сайлаган һөнәреңне бернигә дә алмаштырмас идең син. Якыныбызны шушы бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Аңа ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете, тигезлек белән балаларның, оныкларның игелеген күреп, озын гомер итүен телибез. Һәр туар көнгә шатланып, дөнья мәшәкатьләренә артык борчылмыйча, булганына шөкер итеп, иман байлыгы, күңел күтәренкелеге белән яшәргә язсын. Янәшәңдә һәр вакыт яраткан тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың, туганнарың, дусларың булсын. Рәхмәт, кадерлебез, безне һәр чак кайгыртып, булышып яшәвең өчен. Без сине хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Табигатьнең матур аенда тугангамы, күңелеңдә һәр чак изгелек, кылган яхшылыгың кире кайтып күрсәң иде үзең игелек. Гомерең матур узсын абый, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен, йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Якуб Хасанович, бер туган кардәшегез гаиләсе белән юллаган җыр бары сезнең хөрмәткә яңгырый. Кәефегез күтәренке, юбилеегыз котлы булсын.